Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Көтүп алынган юл шолда тантаналы шартларда Яшьлек проспекты ачылды. Шәһәр өчен үзенчәлекле бәйрәм Яршолыда машина төзелеше тармагының иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Көтүп алынган юл бүген Шолда тантаналы шартларда Яшьлек проспекты ачылды. Төзүчеләр юлга капиталь ремонт ясаган, велосипед юлларын һәм җәяүлеләр өчен тротуарларны төзекләндергәннәр, өстәмә борылышлар барлыкка килгән, яңа яктырту баганалары куелган һәм башка бик күп нәрсәләр. Юл төзүчеләргә рәхмәт белдергә шәһәр мэры Наил Махдиев килде. Движение объявляется открытым. Традиция буенча яңартылган Яшьлек проспекты буйлап беренчеләрдән булып йөк машиналары колоннасы узды. Яңартылган участок 2 километр 100 метр узынлыкта норматив хәлгә китерелгән. Төзүчеләр әйтүенчә, Яшьлек проспекты канәгатьләнерлек хәлдә булмаган. Чокырларны ремонтлау үткәрелсә дә, бу проблеманы хәл итмәгән. Шуңа күрә капиталь төзекләндерү кирәк була. Хәзер яңа комплекслар ягыннан элек бирдә булмаган җәяүлеләр тротуарлары барлыкка килде. Отремонтировали все тротуары со стороны 26-го, 52-го комплексов. Плюс местный проезд, как вы знаете, вдоль детских садов находился в очень плохом состоянии. Жалобы родителей, мама, отсутствие парковки, лужи, грязь. Но сейчас, я надеюсь, все мы это убрали. Велосипед юллары барлыкка килгән, яңгыр канализацияләре төзелгән, җылылык белән тәэмин итү челтәрләре күчерелгән һәм ремонтланган. Моннан тыш Яшьлек проспектында җиңүнең 40 еллыгы Мәскәү һәм Тынычлык урамнары киселешендә өстәмә борылышлар да барлыкка килде. Дополнительно обустроенный разворот для чего? Для того, чтобы разгрузить сами перекрестки. То есть люди уже не доезжают до перекрестков, могут совершить разворот, то есть совершить безопасный маневр. И потенциально у нас были такие нарушения, как разворот на перекрестке, и он сейчас практически эту причину мы уже свели на нет. Капиталь ремонт имин һәм сыйфатлы юллар милли проекты кысаларында үткәрелгән. Безусловно, для новых микрорайонов нужны опорные дороги, такие как проспект Яшьлек. Ни много ни мало 680 миллионов денег вложено. Это только часть проспекта Яшьлек, который мы смогли в рамках федерального проекта отремонтировать. 2 километра 100 метров дорог. Мы посмотрели от начала до конца то, что было сделано. Все соответствует требованиям и нормам правил дорожного движения, наших пожеланий по безопасности дорожного движения. Моннан тыш киләсе елда Боровецкий күперендә дә капиталь ремонт тәмамланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Шәһәр өчен үзенчәлекле бәйрәм Яршолда машина төзелеше тармагының иң яхшы хезмәткәрләрен тантаналы шартларда бүләкләделәр. Чорда шәһәр мэры Наил Махдиев катнашты, шулай ук безнең төшерү төркемендә булды. Тантаналы чара башланганча шәһәр мэры бу бәйрәмнең аңа да кагылуы турында сөйләде. Наил Махдиев Киров исемендәге Ленинград Урман техник академиясын инженер-механик белгече буенча тамамлаган. Берничә ай Кременчук автомобиль заводының төп конвейерында эшләгән. Вы мои коллеги, и, безусловно, я с особым уважением и пиететом отношусь к профессии автомобилестроителя, профессии машиностроителя. Считаю, что в сфере машиностроения работают очень умные и образованные люди. Бүген тантаналар сарайында машина төзелеше тармагыннан 23 хезмәткәре лаеклы бүләкләр алды. Валентина Шельмина шуларның берсе. Ярты гасыр чаллылы КАМАЗда эшли һәм бүген Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Я очень благодарна руководству города, КАМАЗа, логистики, непосредственно своим руководителям Баженову Роману Геннадьевичу, Конышевой Ольге Витальевне за высокую оценку и признание моего труда. Машина төзелеше Чаллы шәһәрендә өстенлекле тармак сәнәгать җитештерүнең гомуми күләмендә ул 77%-ны тәшкил итә. Бу өлкәдә 50 меңнән артык кеше эшли. Наша с вами продукция выпускаемая, где написано «Сделано в городе Набережные Челны», достойно служит интересам нашего государства. Умело пользуются этой техникой наши военнослужащие. И я неоднократно слышал слова благодарности за военную технику, которую используют наши войсковые части. Чара кысаларында шәһәрнең иҗат һәм бию коллективлары концерт тәкъдим итте.
Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Сугыш ветераннары өчен госпитальдә бәйрәм концерты һәм өлкәннәр 10 көнлеге уңаеннан чәй эчү оештырылды. Чараны медицина учреждениесендә дәваланучы өлкән буын пациентлары өчен әзерләделәр. Бәйрәмдә безнең төшерү төркемендә булды. Өлкәннәр көне белән шәһәр мэры да сугыш ветераннары госпиталендә дәваланучы пациентларны котлады. Это праздник большого уважения, любви и добра к людям старшего поколения. Нашим мамам, папам, их сверстникам, которые появились на свет очень тяжелые для страны годы. И голод, и холод, и вашему поколению многое выпало. Наил Мәгъдиевкә Гөлсинә Карамова мөрәҗәгать итте, ул госпиталь хезмәткәрләренә рәхмәт белдерде. Оның әтисе Бөек Ватан сугышы вакытында фронтта һәлак була. Потом 3 класс закончила, мать умерла, я кругом сирота росла. И потом в 3 классе уже меня одевать, обувать не было. 4 класс, 4 километра надо ехать, я не пошла. Пошла, меня забрали колхозники, женщины, колхоз работает, даже маленькие девчонки. Кормит, хоть так питаешься, говорит, хорошо. 39-нчы мәктәпнең Тимурчылык отряды һәр пациентка үз куллары белән ясаган открыткалар тапшырды. Сегодняшний концерт – это тоже наше лечение, этап лечения, потому что музыкотерапия, она тоже поднимает ваше настроение, и вы начинаете себя ощущать еще лучше, чем чувствовали, например, вчера. Бүгенге көндә медицина учреждениесенең 3 бүлегендә 65 яшьтән өлкәнрәк 97 кеше дәвалана. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. 4 октябрьдә чалда пенсионерлар өчен мунча көне оештырылачак. Аның кысаларында өлкәннәр шәһәр мунчасында бушка юына алачак. Шәһәрдәшләрне иртәнге 8-дән 19 сәгатькә кадәр кабул итәчәкләр. Бу мөмкинлектән файдалану өчен үзең белән пенсия таныклыгын алу кирәк булачак. Исегезгә төшерәбез, өлкәннәр декадасы кысаларында чалда мондый чара елда оештырыла. Шул рәвешле 800-дән артык кеше бу көнне бушка мунча кирип китә. Су табара демәк җылырак киенергә кирәк. Чалда Белоруссия киемнәре күргәзмә ярминкәсе шәһәрдәшләребезне һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен ботинкалар, ярым ботинкалар, киң ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә алырга була. Ашыгыз, сезне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча көтәләр. Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы. Төрле аякка сыйфатлы һәм җылы аяк киемнәре Беларусь җитештерүчеләре күргәзмәсендә төрле зәвыкка аяк киеме табарга була. Данная обувь сделана для женщин, которые ценят комфорт и удобство. И также особенно подойдут покупательницам с деформированной стопой. Эта модель славится своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации. В задней части располагается небольшой полукаблук для разгрузки опорно-двигательного аппарата и суставов, как зачастую рекомендуют ортопеды. Күп кенә чаллар һәм шәһәр кунаклары Белорус аяк киемнәренең сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгергән инде. Вот мы решили сегодня мне приобрести белорусскую обувь. Я походил, она очень хорошо сидит на мне. Рекомендую всем челнинцам и приезжим приобретать эту обувь. Мягкие такие, удобные очень. Мне очень нравится. Я давно хотела таких. Күргәзмә ярминкәдә төрек текстилен дә алырга була. Йокы, урын җир әйберләре, мендәрләр һәм одеяллар, плетлар барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Белоруссия киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча алырга була. Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Кәрим Тинчурин театры 8-9 октябрьдә Түбән Кама һәм Яршаллы шәһәрендә иң яхшы спектакльләрен күрсәтәчәк. Рәхим итегез!